все лекарства через час. Жырдағыша килсин үзің килдиясы да курьернығына көтәсі. Бүтін керекті даруларыны яқын тирәдә яшәүчеләргә 1 сәгать ішінде китереп бирә алалар. Моның өчен телефонга махсус кушымтагына урнаштырасы. Заказны күрүгә биредә сезнең өчен кәрҗин тутыра башлыйлар. Эш ничек баруын Рөстәм Миннеханов белән Ольга Голодецкая күрсәттеләр. Дальше заказы упаковываются и передаются курьерам. Кыш өчен машина, җәй өчен велосипед. Җәяү йөрүчеләре дә бар. Бу эшкә 20 кеше җәлеп ителгән. Алар көн саен 1000-гә якын заказ кабул итәргә әзер. Эшләргә бик җайлы, өйдән чыкмыйча, интернет аша заказ бирергә, аннан соң менә Казанда итегендә 1 сәгать арасында ул даруларны сезгә өйгә китереп куялар. Мондый даруханәләр замана таләбе. Халык берсен-берсе уздырып киштәләрне бушата башлагач, вирусқа каршы препаратларга кытлык туды. Ихтыяҗны каплар өчен Рөстәм Миннеханов тиз арада махсус электрон үзәк оештырырга күрсәтмә бирде. Это регион с особым отношением к населению. Беренчедән Татарстанда кешеләрне кайгыртуга зур игътибар бирелә. Икенчедән технологияләр, техник үсеш һәм җиһазландыру буенча сезнең республикага илдә тиңнәр юк. Шуңа бирегә килдек тә. Яңа дарухана Казанның Сәйит Галиев урамы 6-нчы йортта урнашкан. Монда дарулар 18 мең төрдә. Чагыштыру өчен гадәти даруханәләрдә 4-5 тапкыр азрак була. 10 вот таких хабов появятся в ближайшее время республики. Мы возьмем под контроль, потому что это очень важно сегодня. Не секрет, что есть некие перебои во многих регионах, и некоторые номенклатурные позиции у нас тоже появляются проблемы. Но наличие вот такого серьезного игрока, это очень позитивно отразится на спросе на лекарства нашего населения. Сәламәтлек саклау тармагына булай да җиңел түгел ди президент. Шуңа аларга ярдәмгә мәгълүмати технологиялар, ясалма интеллект кулланып булу зур әһәмияткә ия. Пандемия шартларында халыкның мөмкин кадәр өйдә калуы хәерле. Әмма рецепт буенча гына бирелә торган даруларны сезгә алайда урынга килеп үзегезгә сатып алырга туры киләчәк. Бу составында спирт булган препаратларга да кагыла. Дөрес, якын киләчәктә бу мәсьәләне шишәргә ышандыралар. Это широкая повестка. Хәзер җәмәгатьчелектә фикер алышулар бара. Бу мәсьәлә тиз арада уңай шишелеш табар дип өметләнәбез. Әлеге проект зур эшнең башыгына 2 ел эчендә мондый заманча даруханәләр Ярчаллы, Әлмәт, Түбәнкама, Яшелүзән һәм Бөгелмәдә дә ачылырга тиеш. Ә илдә аларның саны 300-дән артачак. Рәмзилә Афиятуллина, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.